Ehling şəplərə, qatar yaşlərə, alğa varabız, birgə biz buldurabız. Ehling şəplərə, qatar yaşlərə, alğa varabız, birgə biz buldurabız. Шундай шәп шей күнендә Шулпанның кулында телефон урынына ручка белән блокнот. Сәер кыз инде әле ул тагын нәрсәдер хыялана язып маташа. Сәлам, Шулпан. Сәлам, Руслан. Нәрсә ул? Уртаклаша әле. Нәрсә белән уртаклаш? Хәлләрне сырсындыр. Минем бүген барысы да искиткеч. Менә иртә белән тордым, дус кызы белән очраштым. Аннан да съемкага Шулпан, булды. Тынычлан. Мин инде аңлыйм, синең көнең бик шәп узгандыр, бер дә шигем юк. Тик мин синнән бүтән әйбер турында сорыйм. Син мин килгәндә нәрсә тырыша хыяланып язып маташаң. Нәрсә ул? Юк, язмыйдым. Әйт инде. Руслан, синең сорауларың белән бүлдереп, без дуслар белән исәнләшергә омтканбыз. Сәлам, дуслар. Алдагы ярты саат эчендә сезнең белән иң шәп, сөйкемле, матур һәм дә инде бик серле булган Шулпан Һәм Руслан. Рәхмәт. Без башлыйбыз. Тәмле булдымы, туктырман? Шулпан, бик тәмле иде. Дөресен әйткәндә мин аны сиңа да алган, тик көн кызу адресына килеп җитә алмады, эри башлады. Инде мороженое эретергә ярамый. Ул бит җәйнең иң тәмле мизгелләренең берсе. Җәй биргән һәр мизгелне файдаланып калырга кирәк. Кирәк шул. Шулпан, мин бит синең теге нәрсәдер язганың турында онытмадым, сөйлә инде. Ярар, мин сиңа күрсәтәм, ләкин көлмәскә сүз бир. Бирәм. Әйдә. Кара. Имидж үзгәртү. Диңгез буенда таң каршы алу. Ушакта маршмелло кыздыру, парашюттан сикерү. Сальса биргә өйрәнү. Бер юлы уң туңдырма ашау. Кызык иде. Шулпан, синең әлеге исемлектә дөнья коткару пункты гына җитә бетмәй. Руслан, син бит көлмәскә сүз биргән идең. Бу минем җәй көне эшләнергә тиешле эшләр исемлеге. Ләкин монда әле эшләр бары тик июль өчен язылган. Менә август буе нишләрмен, белмим, һеч идеяларым юк. Шулпан, синең бүген бәхетле көнең, чөнки синең янда сәяхәт остасы үзе утыра. Менә яз әйдә, яз. Беренчедән, Татарстанның тарихи урыннары буенча сәяхәт кылу. Төгәлрәк? Төгәлрәк алдагы видео язмада танышырсың. Карыйбыз алайсың. Киттек. Сәлам, Сүмле татарча уикенд сәхифәсе Хәмин Толия ышандырып әйтә ала. Минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Һәм без бүген яңадан сәяхәт кылачакбыз. Һәм гади генә сәяхәт түгел, тарихи сәяхәт. ТССРның 100 еллыгына багышлап, яңа Татсторис дигән проект уйлап чыгарганнар. Монда төрле медиа шәхесләр, блогерлар, алып баручылар, журналистлар Казаныбызның тарихи урыннары турында сөйлиләр. Инде әлеге мәгълүматны сез Татсторис Instagram аккаунтында таба аласыз. Әлеге проектның катнашучыларының берсе блогер Илназ Габидуллин. Без инде аны кызык-мызык буларак беләбез. Һәм без аның фикерен белергә булдык. Инде Татарстан блогерлары белән президентыбыз белән чашканда, безнең чашуның максаты булып инде бу ТССРның 100 еллыгына багышланган История Татарстана, ягъни Татарстан тарихы дигән проектны презентациялау иде. Инде президентыбыз бик шат әлеге проектны, хәтта инде үзенең Instagramында безнең проектны поддержать дип әйтсәк тә була, инде үзенең Instagramына да урнаштырды. Безгә реклама шикеллерәк булды инде бу. Шулай ук инде таныштырдым президентыбызны төрле татар блогерлары, төрле өлкәләрдә эшләүче татар блогерлары белән, лайфстайл блогерлары белән, вайнерлар белән, кулинария өлкәсендәге блогерлар белән. Шулай ук инде Татарстан читендә яшәүче тик инде татар телендә үзләренең аккаунтларын, сәхифәләрен, блогларын алып баручы блогерлар белән дә таныштырдым. Инде президентыбыз әйтеп үткәнчә бик горурланып карап утырды. Шул хәтле татар блогерлары булуга, шул хәтле инде аларның төрле булуына, һәрберсе төрле җирдән тик инде шул ук вакытта үзләре астында бик күп аудитория җыйган өчен минем фикеремчә инде бу очрашу бик күңелле, бик гади үтте һәм бик файдалы. Инде сез бик яхшы беләсез, безнең Рөстәм Миргалиевич бик гади кеше, аралашырга аның белән бик җайлы. Инде очрашудагы шуңа күрә бик матур гына, гади генә, уңайлы гына килеп чыкты. Бик матур гына аралашып, бик күңелле һәм файдалы итеп вакытыбызны үткәрдек.
Проект Татарстан блогерлары бірлігі тарафынан ТССР түзілуінің 100 yılına махсус әзірленген. Оның мақсаты тарихи урыннарның бүгінгі шәһәргә ничек туры килүен күрсәтү. Гиледә киң җәмгыятьчелек лидерлары, артистлар һәм музыкантлар, спортчылар һәм башка республика халкы көн саен кызыклы һәм истәлекле локациялар белән уртаклаша. Акцияда катнашу өчен үз тарихыгызны сөйләгез һәм «История Татарстана по Татарстану 100 лет ТССР» хэштегы белән социаль челтәргә урнаштырыгыз. Проектның яңалыклары белән Tat Stories аккаунтында таныша аласыз. Мин дә бүген үземне Tat Stories катнашучысы буларак сынап карарга булдым һәм сезне бүген иске татар бистәсе белән таныштырам. Иске татар бистәсе Казан үзәгендәге тарихи һәм комплекслы истәлекле урыннарның берсе. Нәкъ монда Кабан күле һәм Булак йырмагы артында 1552 елда Явыз Иван тарафыннан Казан яулангач татарлар яшәргә мәҗбүр була. Биредә борынгы йортлар һәм мәчет манаралары заманча сулыш белән бәйләнештә. Бу шәүлеләр урамы һәм яшьләрнең яраткан урыны. Казаныбызның тарихи кызыклы, күп кырлы һәм бик үзенчәлекле. Сез дә Tat Stories проектына кушылыгыз һәм яраткан блогерларыгыз белән Казанның үзенчәлекле урыннары белән танышыгыз. Руслан, киңәшең өчен бик зур рәхмәт. Мин инде Татарстан белән яхшы таныш, Казанда булмаган урыннарым юктыр дип уйлаган идем. Шулпан, күп кеше шулай уйлый. Гадәттә җәй җитүгә бөтенесе ялга чит илләргә китеп бетәләр. Үзебездә булган матурлыкларны күреп бетермиләр. Ә инде җәй көне барбыз унда вакыты күп, Татарстанның бөтен матур җирен күрергә дә мөмкинлекләре бар. Вакыт дигәннән синең җәйгә планнарың бармы соң? Әлбәттә бар. Мәсәлән, эш инде, ансы үзеннән үзе эш, авылга кайтып бакчада эшлисе бар, печән алып кайтасы бар әле җитешергә кирәк. Су керергә дә барырга бер-ике җиргә Руслан, син күңел ачу буенча эксперт исең инде, Ярар, Руслан, син бердә борчылма. Мин булганда барысы яхшы булачак. Менә әйтәләм, синең күптән шөгыльләнергә теләгән, ләкин аның өчен вакытың җитмәгән нәрсәң бар. Instagram. Инде идея булганда вакыт юк. Ә инде вакыт булганда идея таба алмыйчы интегәм Instagram белән эшләр өчен. Алайса язабыз. Instagram өчен креатив идеялар булдыру. Синдә лә киңәшләр бармы? Миндә киңәшләр һәр вакыт бар. Әйдә карыйбыз. Әйдә. Дуслар, без бүген бөтен бергәдә җитешер өчен үзебезне планировать итәргә өйрәнәбез. Аның өчен без бер урыннан 2 видео төшерәбез. Менә минем видеоларым икесе дә әзер. Аннан соң телефонга видеолип дигән кушымта йөклибез һәм плюс тимәсенә басабыз. Һәм әлеге кушымтага 2 видеоны да йөклибез. Шуннан соң без беренче видеога басабыз да иң аста миксер дигән тимә табабыз. Шуңа басканнан соң безнең беренче видео икенче видео өстенә менә. Аннан соң без беренче видеога басабыз. Анда аста маска дигән тимә бар. Һәм линейный дигән сүзгә басабыз. Безнең менә шунда кызыл сызык чыга. Без 2 бармак белән шул кызыл сызыкны безгә уңайлы итеп бурабыз. Менә шулай. Шуннан соң инде без экспорт дигән сүзгә басабыз да безнең әлеге видеобыз инде телефонның галереясына икәнәчәк. Руслан, син җәй көне нинди бәйрәмнәр беләсең? Бик күп инде алар Шулпан. Мәсәлән, кичә, бүген, иртәгә, берсе көнгә, һәм әле тагын 1 айдан соң да бәйрәм. Беләсеңме ни өчен? Ни өчен? Чөнки аласың телефонны, ачасың календарьны, ә анда җәй. Минем өчен җәй ул зур бәйрәм. Алайса бүген безнең икеләтә бәйрәм. Чөнки 27 июнь ул безнең көн. Алып баручылар көне. Юк инде, яшьләр көне. Минемчә, әлеге бәйрәмнең булуы бик урынлыдыр. Чөнки хәзер бит инде дөнья яшьләр кулында. Һәм минемчә, тәүлектә 24 сәгатьтән дә күбрәк сәгать булса, без гомумән йокламаган булыр идек. Күпме генә аралса да, минемчә, руслар әйтмешли, гел биржда булу үзе бер рәхәт. Шулпан, карале, минем синең өчен бик шәп идея туды. Ал дәфтәреңне яз әйдә.
Берәр оешмада активист булу. Хәзер. Бик шәп идея, ләкин бер кичкенә генә проблема бар. Нинди? Минем бу өлкәдә үземне бер дә сынап караганым юк. Ул авыр микән? Алдагы видеоязмада Гөлназның Илхам Лайф сәхифәсендә әлеге сорауга синең тулырак җавап яңгырар дип уйлыйм. Карыйбыз. Киттек. Сәлам яшьләр. Әгәр дә сез һәр вакыт бер урында гына тормыйсыз һәм яңалыкка омтылып яшисез икән, димәк, мин сезгә үзегезнең проектыгызны булдырырга тәкъдим итәм. Аны гомумән ничек эшләргә соң? Бу сорауга җавапны бүген сезгә безнең кунакларыбыз табарга ярдәм итәр. Мария Стуклова, яшьләр өчен Таба этнопроектлар акселераторы проекты җитәкчесе. Проект белән физик затлар арасында узучы Бөтенрәсәй яшьләр проектлары конкурсы җиңүчесе. Айгөл Вәлиуллина, Сәләт корпоратив университеты проектының оештыручысы. Шушы проект белән Бөтенрәсәй яшьләр проектлары конкурсы җиңүчесе. Сезнең проектыгызның төп идеясы кайдан барлыкка килде? Идея проекта принадлежит Министерству по делам молодежи Республики Татарстан, а также Молодежной ассамблее народов Татарстана. Идея самого проекта заключается в том, чтобы создать такую акселерационную площадку при поддержке молодежных проектов в нашей республике. Наш проект рассчитан на 3 этапа. Первый этап – это поездки в муниципальные районы республики. Второй этап – это проведение самого форума, который будет проводиться в 3 дня. Также последний этап нашего проекта – это итоговый питчинг, это итоговая защита проектов. Сезнең проектыгыз нинди юнәлешләрне үз иченә ала? В прошлом году было несколько направлений, и были весьма профессиональные эксперты. Это эксперты и по направлению моды, приезжал эксперт из Сочи. Также было музыкальное направление. Это экспертами были 2 продюсера из Башкирии и из нашей республики. Также был директор Федука. Также было образовательное направление. Сезнең проектыгыз бик күптән эшләп килсә, әгәр әле сезнеке үз эшен башлап кына җибәрә быел, сезнең проектыгызның үзенчәлеге нәрсәдә? Безнең проектыбыз әле генә үз эшен башлап җибәрде, ләкин аны яңа дип әйтергә булмый, чөнки инде Сәләт оешмасы да инде бик зур, бик күп еллар буе эшли һәм бу проектның исеме булмаса да, ул ничектер менә ел дәвамында эшләде. Без аның турында уйладык һәр вакытта һәм шулай Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы тарафыннан аның ярдәме белән бу проектны менә шулай туплап безнең инде Рәсәй күләм конкурсына җибәрдек һәм җиңү яуладык. Шуңа без бик шатбыз. Һәм аның үзенчәлеге булып, ул да булса Сәләт активистлары өчен һәм Сәләт эшчәнлекләре өчен, хезмәткәрләре өчен менә шундый проект булдыру, алар өчен укыту программасын булдыру, сессия, шундый мәктәп кебек һәм шулай онлайн курслар, аларның үзенең ничек укырга өйрәнүне менә шуңа юнәлтелгән безнең проектыбыз. Инде менә июньдә безнең сайтыбыз да әзерләнеп тора һәм инде сентябрь-октябрь айларында без инде офлайн шул очрашулар, тренингларны оештырырга әзерлибез. Әле үзләренең проектларын булдырырга теләүчеләр өчен нинди киңәшләр бирер идегез? Пожелать хочется, конечно, много чего, но в первую очередь, мне кажется, самое главное – это действовать. Действовать и делать. У нас реально выиграть деньги на реализацию своего проекта. А хочу пожелать, наверное, больше стараться, работать, надо больше действовать, в общем, наверное, как-то так. Мин дә кушылам бу сүзләргә. Иң мөһиме ул һәр вакытта туктамаска, эзләргә, ниндидер төрле мөмкинлекләрне һәм эшләргә, үзенең потенциалын үстерергә һәм шулай иң шундый мөһиме уникальлыгын онытмаска. Рәхмәт сезгә шундый киңәшләрегез өчен. Инде хәзер яшьләр сез дә куркып тормыйча үзегезнең проектларыгызны чынга ашыра алырсыз дип уйлыйм. Без сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Пока-пока! Нәрсә, Чулпан, кәефең кырылды?
Әллә бөтен планыңа җәйнең 3 аягына җитми 4нче айда кирәкме? Киресенчә, Руслан, минемчә мин бик әз язганмындыр. Минем әлеге исемлектә бөтен әйбер күңел ачуга кайтып кала. Әйбәт бит инде бу. Артыгы белән әйбәт. Бу кызларны аңларга мөмкин түгел. Аларга яхшы булса да ярамый. Менә кара, җәй бетә, уку башлана, көз җитә, һәм шундый рәхәттән кире эш атмосферасына шулай кинәт кенә кайту бик авыр. Һәм шуңа күрә җәй көне укый башларга кирәк. Ләкин җәй көне мин дәресләрне гомумән үзләштерә алмыйм. Аеруча география булса. Шулпан, билим үзләштерер өчен китап уку гына диелмәгән бит. Аның төрле чаралар бар. Мәсәлән, география буенча син сәяхәткә чыга аласың, табигать белән таныша аласың, чит илгә барып кайта аласың. Мәсәлән, тарих белән нәрсә эшләргә? Миндә бит үткәннәргә кайту машинасы юк. Тарихта да шулай ук тарихи чаралар ел саен булып кына торалар. Мәсәлән, быел Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган бик күп чаралар узды һәм инде күптән түгел генә парад узды. Әлеге парад белән безне Наилә таныштырачак. 9 май җиңү көне күп гасырлар буена онытылмаслык бөек бәйрәм. Гадәттә бу бәйрәм һәр вакыт парад, үлемсез полк, концерт һәм әлбәттә бөек җиң хөрмәтенә салют белән уза иде. Хәзер яраткан парадны менә шулай телевизор аша гына карап була. Пандемия килү белән барлык бәйрәмнәрне онлайн һәм дистанцион рәвешкә күчерергә туры килде һәм җиңү көне искәрмә түгел. Мин үзем шул парадта булмасам да, минем дусларым анда турыдан-туры эфир алып баралар. Һәм без аларга шалтыратырга булдык. Илья, сәлам, ничек парад, ничек гомумән бәйрәм, син анда турыдан-туры бөтенсен күрәсең, нинди хис кичерешләрең? Наилә, сәлам, шаяннар. Без хәзерге мизгелдә Ирек мәйданында һәм биредә җиңүнең 75 еллыгына багышланган җиңү парады уздырыла. Күргәнегезчә, бүген ул шундый үзенчәлекле форматта, халык монда юк, монда бары тик менә шушы парадта катнаша торган кешеләр, ә инде теләгән кеше парадны Татарстан Яңгысыр каналы аша карый ала. Менә монда безнең төшерү төркеме, ә инде калган бөтен бригадалар, алар Ирек мәйданы буенча таралган, сибелгән һәм эшлиләр хәзерге мизгелдә. Менә иштеләме, мин юк, сөйләргә тырышам. Хәзер менә күргәнегезчә Мәскәүгә кушылдык. Казанда парад үзенең чиратын көтеп тора. Һәм инде Мәскәүдә инде шушы төп чаралар, официаль чаралар узганнан соң Казанда да парад башланачак. Инде барыгызга да яхшы кайф теләп калабыз бәйрәм белән. Әйе, Ильяс әйткәнчә, быел парадның үткәрү форматы үзгәрде. Әмма безнең хөрмәтле ветераннарыбыз алыштыргысыз кунаклар булып тора. Аларны һәм бөтен Татарстанны безнең президентыбыз Рөстәм Миңнеханов котлады. Хөрмәтле ватандашлар, сезгә ихлас күңелдән сәламәтлек, күтәренке күңел, бәхет һәм иминлек телим. Сугыш батырларына мәңгелек дан. Парад җиңү маршы белән башланып китте. Катнашучыларның кулларында Россия һәм Татарстан элемнәре һәм җиңү байрагы. Парадта елдагыча хәрбиләр катнашты. Бу Казан гарнизон вәкилләре, танк училище шәкертләре, афганчылар. Парадның матур ноктасы булып мәйданга хәрби техника чыкты. Беренче булып легендар Т-34 танклары бара. Алар арасында уникаль колхозчы Татария да бар иде. Артларыннан артиллерия җайланмалары, Катюша һәм заманча бронетранспортерлар бара. Парадны тәмамлап 20нче гасыр ретро машиналары да чыкты. Гадәттәгечә парадтан соң бәйрәм концертта уза. Быел да ул булачак, ләкин туры эфирда, онлайн рәвештә, һәм аны безнең тагын бер дустыбыз Ваня алып бара. Без аның белән дә элемтәгә керергә булдык. Ваня, сәлам! Дуслар, җиңү парады тәмамланды. Ирек мәйданы бушая бара. Ләкин тормыш дәвам итә. Без сугышка юк диябез. Һәм барчагызны да җиңүнең 75 еллыгы белән тәбрик итәбез. Алынар мул, күңелләр хуш, балыкларым тату һәм дус, йөрәкләрдә. Һәм без шулай Ваняның теләкләренә кушылып, сезне җиңү бәйрәме белән котлыйбыз. Шулпан, син әллә язганыңны бетереп ташлыйсыңмы? Руслан, син җәйне нәрсәсез күз алдына китерә алмыйсың? Су керү, кояшта кызыну,
печән ташудан башка күз алдына китерә алмый. Әмма мин мәсәлән җәйне лагерь һәм форумнар күз алдыма китерә алмыйм. Шуңа күрә автомат рәвештәләрнең иң беренче пункт итеп язган идем. Аннан соң аларның үткәрелмәве яисә инде онлайн үткәрелү искә төште. Дистант укыганнан соң тагын җәй буе компьютер каршында утырасым килми. Шопан, мин сиңа кайбер форумнар гадәти режимда үтәчәк дип әйтсәм, синең кәефең күтәрелерме? Әлбәттә. Алайса, киләсе видео язмага күз салыйк. Дуслар, мин сезне быел гадәти режимда узучы форумнар белән таныштырып китәчәкмен. Беренчесе, Иволга, дөньяны үзгәртүчеләр форумы. Форум ел сайын Самар өлкәсе Мавстрюковск күлләрендә уза. 6 ел эчендә 300 проект, ел сайын 2000ләп катнашучы, 3000ләп экспертлар уздырган дәресләр. Форум сменалары, Академия Добра, безнең җиңү, Эколайф, Автополис, Проспорт, КВН Event. Тулырак Иволга социаль челтәрләрендә. Икенче, Ладога форумы. 12-нче төбәк ара яшьләр форумы Ладога. Ладога 2020 яшьләрнең профессиональ траекториясын формалаштыру һәм яшьләр экосистемасы үсеше өчен командаларның берләшү мәйданчыгы. Форумда яшьләр төркеме лидеры, блогерлар, Digital Jedi, яшь эшмәкәрләр, җиңү волонтерлары юнәлешләрендә сез үз тәҗрибәләрегезне арттыра алачаксыз. Форум 7 августтан 15 августка кадәр дәвам итә. Барлыгы 780 урын. Гаризалар 1 июльгә кадәр кабул ителә. 3. Идел буеның иң масштаблы форумы Биләр форум. Биләр форум шәхес үсеше өчен мөмкинлекләр булдыру мөхите. Әлеге мөхит интеллектуаль иҗат белән кызыксынган, рухи һәм мәдәни яктан байырга теләгән кешеләр, яшьләр берләшә торган урын. Форум 6 сменада узачак. 1. Arts Биләр форум, 2. Сәләт Биләр форум, 3. Медиа Биләр форум, 4. Leaders Биләр форум, 5. IT Биләр форум, 6. Junior Биләр форум. Син дә кушыл җәеңне күңелле һәм файдалы уздыр. Ә без дәвам итәбез. Дуслар, сәлам. Руслан белән Чулпан инде сезгә әйтте. 27 июнь Россия яшьләре көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан әйдәгез әле бергәләп яшьләр тормышына чумыйк. Төгәлрәк әйтсәк, Татарстан яшьләре нәрсә ашый, кайда ял итә һәм социаль челтәрләрдә нинди трендларны үз итә икәнен бергәләп белик. Хей, Краш, бәлки бүген чилит итеп алырбыз. Ник җавап бирмисез? Бәлки сез мине аңламагансыздыр. Нәкъ менә сезнең кебекләр өчен Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры бик кызыклы маска уйлап чыгарган. Безгә бары Instagramга керергә һәм рандом рәвештә нинди сүз чыга, шуның гади мәгънәсе нинди икәнен белергә кирәк. Мәсәлән, миңа чыкты go. Бу безнең әйдә, давай дип тәрҗемә ителә, гади телдә әйткәндә. Һәм давай идем. Һәм дөрес булса безгә шундый билгеләр. Әлеге масканы һәр теләгән кеше кулланып карый ала һәм никадәр яшьләрне аңлый икәне турында белә ала. Без яшьләр Instagramда гына түгел, хәтта ашау сайлаганда да һәр вакыт трендта булырга тырышабыз. Күптә түгел трендка поки дигән бик тәмле ризык килеп керде. Һәм әйтегез әле, Казан шәһәренең иң тәмле покисын ясый торган кафеларның берсенә юл тотык. Әлбәттә, маска киергә онытмыйбыз. Кафе заллары әле эшләмәү сәбәпле кешеләр урамда чиратта торып кына үз заказларын алып китә. Поке Гавай утрауы ризыгы. Гавай теленнән кисәргә дип тәрҗемә ителә. Нигезе нут яисә дөге. Ит урынына шишәнчу яисә Сөләйман балыгы кулланыла. Соусны сайлагач, өстенә күп итеп яшелчә салына. Иң тәмле покины алды һәм хәзер безгә аны ашар өчен иң тәмле урынга барырга кирәк. Бүген без Аккыш көлен сайладык. Поки ППда булганнар өчен дә туклыклы итеп ашарга яратучылар өчен дә туры килә. Поки чыннан да бик туклыклы ризык, ә саф һавада аппетит тагын да ныграк ачыла. Саф һава димәктән, без килгән җир искиткеч. Аккыш күле 2017 елда яңартылды. Монда велосипед юллары, спорт мәйданчыгы, матур пляж. Шәһәрдән бары тик 10-15 минутлык юл һәм син инде табигать кочагында.
Дуслар, менә Татарстан яшьләре нәрсә ашый, кайда ял итә һәм нинди трендларны үз итә. Зөлфия Хасанова, махсус яшьләр тукталышы өчен. Шулпан кешеләр бигрәк кызык инде. Ял итер өчен зарыгып җәйне көтәләр, ә инде җәй килеп җиткәч үзләренә әллә инде эшләр табып бетерәләр. Үзеңә ошаган эш үзе ял бит инде. Шулпан, эш дигәннән син исемлек әзермесең инде? 20 пункт элек әзер кебек тоелый. Сюжет вакытында мин исәп ясадым. Нәкъ эшмәдән Кытай телен өйрәнә башласам, бәлки мин барсын да җитешермен. Алайса Шулпан, мин сиңа бүген бер дә кызыкмыйм. Син үзеңне өйрәнәсеңдер бит. Әлбәттә синең белән. Руслан, көз көне ял итерсең. Җәй көне вакытны әрәмгә уздырырга ярамый. Шулпан, безнең бит тамашачылар карый. Алар янда яхшы булмас. Соң сөйләшергә вакыт бир. Бәлки берәр яңалык анда, вакыйга калгандыр. Руслан, бүгенгә шулар иде. Дуслар, пока-пока. Сау булыгыз. Руслан, әйдә китеп китәбез. Киттек.